Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәрдә эссе һава торышы урнашты. Эссе сугудан ничек сакланырга һәм суда бәләгә ничек эләкмәскә. Шулда шәһәр пассажир маршрутларының иң яхшы автобусы йөртүчесен сайладылар. Әлеге исемгә кем лаек булды? Шәһәрдә эссе һава торышы урнашты. Термометр баганасы 30 градустан югары күтәрелде. Шәһәр халкы сулыклар янына бара. Фикрәт Тәбиев исемендәге яр буе пляжында бүген кеше аеруча күп. Кояшта эссе сугудан ничек сакланырга һәм суда бәләгә ничек эләкмәскә, шуларның фикерен хезмәттәшем тыңлады. Фикрәт Тәбиев исемендәге яр буенда бүген аншлаг. Шәһәр халкы иртәдән үк су янында эсседән котылу эзли. Кемдер кояшта кызына, кемдер муеннан елгага керә, кемдер яр буйлап yüзә. Ләкин салкынча суда да игътибарны киметергә ярамый. Коткаручылар да, ял итүчеләр үзләре дә су куенганда сак булырга кирәклеген искәртә. Мы вот сейчас идем часов до 10, до 11, до 12 домой. А вот с 12 до 3, конечно, я считаю, нежелательно было бы. Обязательно фуражку. Предохраняться нужно всегда. Всего соблюдать меры безопасности. Жара, пить воду. Кояш сугуны кисәтүдән тыш суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен дә белергә кирәк. Чаллы халкы бер кайчанда елгага ялгыз кирмәскә кирәклеген искә төшерә. Янәшәдә һичшиксез ярдан күзәтеп торучы яки якын тирәдә йөрүче кеше булырга тиеш. Әгәр нинди дә булса хәл килеп чыкса, ул вакытында сизеп ала һәм ярдәмгә чакыра алачак. Бигрәк тә балалар һәм өлкәннәр өчен җентекле контроль кирәк. Ну, поблизости, чтобы кто-то стоял уж, не одному купаться, во-первых. Чтобы кто-то все равно наблюдал, видел, кто что делает. Татарстанда Урал антициклоны читендә эссе һәм коры һава торышы урнашты. Республикада иң югары температура 35 градус тәшкил итә. Әмма бүген кич кыска вакытлы яңгырлар көтелә. Шулай ук урыны белән яшен һәм секундына 18-23 метрга кадәр җил фаразлана. В среду, 29 июля, ночью под влиянием гребня повышенного давления осадки маловероятны. Температура ночью составит 14-19 градусов. Днем с приближением очередного атмосферного фронта на юго-западе республики снова начнутся дожди с грозами. Пәнҗешәмбе көне 30 июльдә республикада көн батыштан күчкән болытлы циклон тәэсире астында калачак. Көчле яңгырлар фаразлана. Төнлә температура 14-19 градус, көндез 19-24 градус булачак. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Монда югалырга да мөмкин. Яршолда 78-нче комплекста яшәүчеләр күп катлы йортлар арасындагы участокны шулай тасвирлый. Бирдә куе һәм биек булып үлән үскән, ул үтеп булмаслык джунглига үрелгән. Чолалар борчыла, бирдә бөҗәкләр һәм кимерүчеләр дә булырга мөмкин. Мондый вазгыять нәрсәсе белән куркыныч һәм хакимият территорияны тәртипкә китергә ниятлиме? Бу сорауларга җавап халдагы материалда. 78-нче комплекс ишек алдындагы проблема күптән эстетика кысаларынан чыккан. Халык кеше буеннан бигрәк үскән үлән арасындагы югалып калугына түгел, кыргый хайваннарны да очрату җиңел дип белдерә. Кусты растут, начинают расти, потом все зарастает, начинают дикие животные приходить сюда. В прошлом году здесь вообще лисы ходили, плохо для людей просто и все. Во-первых, это могут змеи быть, а здесь играют дети, во-первых, и взрослые. Там непонятно, что растет, там мусор собирается. Это опасно для природы, тем более. Из-за этого как бы нужно. Для жителей это особенно надо. Шәһәр халкының куркулы хайваннар һәм яшерен чүп-чар белән генә шикләнми. Юлда биек үлән автомобильчеләргә дә кыенлыклар тудыра. Күрү мөмкинлеге кими. Бөҗәкләрне җәлеп итә һәм кимерүчеләр өчен торак йортларның подъездлары янында ук ышык урынга әверелә. Когда выезжаешь, не видно идущую машину туда. Ну и вообще и гигиена, по крайней мере, чтобы было красиво, благоустроено. Комары всякие, жуки лазят. Особенно у нас на балконах очень много жуков всяких. Обзоры мешают, да и вообще там и с собаками гуляют, и дети, и вообще, конечно, плохо. Халык сорауларына җавап алу өчен без идарәче компаниягә мөрәҗәгать иттек. Безгә бу территорияның аларга билгеләнгән хезмәт күрсәтү зонасына кермәвен аңлаттылар. Территория, на которую постоянно идут жалобы, относится к муниципальной территории. Управляющая компания ее не обслуживает. Если вы посмотрите в другую сторону, то увидите, что на территории жилых домов трава скошена, двор в порядке.
Şolu hokimiyetinde haber itularınca bu teritoriyalarda ulanni şovu planlaştırılgan hem bu iş yakın orada boşkarılacak. Liliya Gatina, Yana Valdu, Sergey Vildanov, Yanılıklar. Yarışolda daimi şehir pasajir marşrutlarının en yaxşı avtobus yürütüşüsü isimine maştaplı konkurs tamamlandı. Tatarstan Respublikası birinci mərtəbə şunday zor şoralar uzduru maydançığına aylandı. Qatnaşuşuları Rossiya hem Belarus'ның 40 şəhərindən kildi. Yarışlar bir neçə gün devam etdi hem bir neçə etaptan turdu. To'liq holda minutlarda söylərbiz. Qatnaşuşular yol hareketi qagidələrini bilülərin, tezlik bilen manevrlar yasauların hem oңайлы машина yürütülərini tekşirdiler. Minsk'tan kelgan qonaqlar bildirgənçə Belarus'ta teoretik ülüşü ayrıla. Есть, конечно, отличия. Допустим, у нас в Республике Беларусь при наличии знаков приоритета на перекрестке у нас нельзя обгонять, а у вас наоборот можно, а при их отсутствии нельзя. То есть полная противоположность. На мостах у нас нельзя стоять, останавливаться. А у вас, если 3 полосы, то можно останавливаться, подобрать пассажира. Yarışlar nifazlarda uzdırıldı. Barısında tegi şartlar bulsun için işlengen. Ama qaybir qatnaşuşular aytуынча, олардың туған шәһәрләрендә алар уртача сыйдырышлы автобусларда йөриләр. Скоростное маневрирование мне достаточно тяжело далось. И, соответственно, и место, занимаемое низко. У нас город небольшой, у нас нет таких габаритов автобусов просто. И не было возможности даже потренироваться, так скажем. И я впервые на таких автобусах ездил, так что я считаю, что это вполне неплохой результат даже для меня. У меня поменьше автобус, но я знал, что я еду сюда. Вот. Габариты, в принципе, привыкаешь ко всему. Просто тренировок мало было на таких автобусах. Ярышларның йомгаклау көнендә автобус йөртүчеләргә бер стакан су белән барырга кирәк иде. Аны салон уртасындагы ак кагазга куйдылар һәм катнашучыларның төп бурычы суны түкмәскә. Соревнования, конечно, всегда волнительно, нравится. У меня как-то спортивный интерес к этому. Давно выступаю, участвую. До подиума, конечно, не пускает, пока молодежь. Я в Челнах первый раз. Красивый, чистый город, все отлично. Получил навыков, позитива. Это соревнование, это совсем другое. Соревнование есть переживание. Ярышларда Шалдан Александр Волков җиңде. Ул иң яхшы автобус йөртүче исеменә лаек булды. Икенче урында аның хезмәттәше Рамиль Сафин, эшлекне Минскидан Александр Юхнович йомгаклады. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Лада апельсина рәсми дилерлык үзәге яңа автомобильләр сатып алучылар өчен масштаблы акция башлануы турында игълан итте. Махсус тәкъдим автомобиль сатып алуда акчаны янга калдырып кына калмыйча, кыйммәтле призда алырга мөмкинлек бирәчәк. Ашыгы сезне Яршалы шәһәре Хәсән Туфан проспекты 3 адресы буенча көтеп калалар. Күптән үз машинагызны яңага алыштырырга теләгән идегезме? Лада апельсин рәсми дилерлык үзәгендә бу тагы да арзанрак булырга мөмкин. Моннан тыш 15 августка кадәр һәр клиент яңа Лада автомобилен сатып алганда масштаблы акциядә катнаша ала. Каждый клиент, который покупает новый автомобиль Лада, становится участником розыгрыша. Главный приз – топливная карта номиналом 555 литров топлива. Махсус тәкъдим клиентларга машинаны отышлы сатып алырга гына түгел, сәфәрләрнең беренче айларына ягылык салу мәсьәләсен тулысынча ябарга да мөмкинлек бирәчәк. Ләкин бу гына да түгел. Также продолжают действовать государственные программы поддержки льготного кредитования с выгодой до минус 40%. Выгоду могут получить работники медицины, работники образовательного учреждения, участники СВО и граждане с группы инвалидности. Сыйдырышлы һәм җиһазланган зәвык һәм уңайлылык күп кенә сатып алучылар Ладаның заманча модель рәтен лаеклы рәвештә бәяләргә өлгергән. Я максимально доволен, как меня проконсультировали в данном салоне, максимально рассказали, показали автомобиль, все его технические характеристики. Автомобиль был приобретен на очень выгодных условиях, с максимальными скидками. Я очень рад и доволен своей покупкой. Уңайлы шартлардан файдаланырга өлгергез сезне Чаллы шәһәре Хәсән Туфан проспекты 3 адресы буенча көтеп калалар.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Вау! В Набережных Челнах открылся новый большой магазин одежды Мега Секонд Хенд в ТЦ «Арзан». Платье с максимальной скидкой 139 рублей. Футболка с максимальной скидкой 99 рублей. Детская футболка с максимальной скидкой 19 рублей. Новый ассортимент каждые 2 недели. Мега Секонд Хенд. Набережные Челны, ТЦ «Арзан». Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.